спектакльлар ясыйбыз, тәнебезне уятырга, тәнебезне эшкә җигәргә өйрәнәбез, тәнебез аша уйнарга дигән шундый теләк бар. Артист халкы йөз белән уйнарга, текст белән уйнарга инде күнеккән, әлбәттә, алар аны яхшы эшлиләр. Хәзер инде менә тагы тәнне дә кабызып җибәрсәк, шундый эксцентричныйрак формалар, гротескный формалар Гогольнең әсәренә, Гоголь Альберт була инде, чистай Гоголь түгел, Альберт Шакиров та. Шуңа шул әсәргә бик ятадыр кебек, шундый гротескный формалар. Шуңа күрә без менә теләр идек шул якка адым ясап карарга, тән белән эшләргә. Мин инде Минзәлә театр артистлары белән күптән таныш, күп спектакльләр ясадык бергә, шуңа күрә мин алар янына теләп киләм. Гомумән Минзәләгә теләп эшлисе килеп кайта. Шуңа күрә спектаклебез кызыклы килеп чыгар дигән шигебез бар.